Бүген Яңа гасыр телерадио компаниясе сөйли башлаганга 18 ел булды. Чын күңелдән ТНВ тамашачыларын һәм Болгар радиосы тыңлаучыларын котлыйбыз. Татарстан Яңа гасыр телеканалы. Сине туган көнең белән. 18 яшь тулган көнең белән. Җир шарының кайсы гына почмагына барсаң да, Яңа гасыр каналы һәр җирдә күрсәтә. Димәк, син популяр һәм танылган. Киләчәктә дә яңадан яңа тапшырулар, үрләр ялларга язсын. Без яратабыз сине. Яңа гасыр телерадио компаниясен чын күңелдән котлыйбыз. Туган көне белән инде хәбәрләрдә эшләп, хоккейлар алып барып, хәзер менә радиога килеп җиттек. Егетләр белән бергә. Егетләр, сез дә котлыйсызмы яңа гасырны? Яңа үрләр яуларга һәм Бергә чакырыгыз. Бәйрәм белән сезне чын күңелдән котлыйбыз. Тәбриклибез. Яңа гасырны бәйрәм белән. Кеше тормышында 18 яшь ул иң матур чор. Ә менә телевидение өчен 18 яшь ул чәчәк ата торган вакыт. Бәйрәмең белән Яңа гасыр телерадио компаниясе. Бик күп кеше яратып карый торган ТНВ каналын чын күңелдән 18 яшьлек туган көне белән тәбрик итәм. ТНВ, озак яшә, үзенчәлекле тапшыруларың белән сөендер һәм киләчәктә сиңа бөтен дөньяга танылуыңны телим. Бәйрәм белән. Яраткан коллективымны һәм тамашачыларымны, тыңлаучыларымны чын күңелдән уртак бәйрәмебез Яңа гасыр телерадио компаниясе ТНВның туган көне белән тәбрик итәм. Киләчәктә дә бергә гөрләшеп яшәргә, янып киеп эшләргә, матур файдалы тапшырулар әзерләргә насыйп булсын дигән теләктә калам.